Bugün birinchi tapqir plazmani beraman. Илнур Дәминовның моңа кадәр кан биргәне булган инде. Плазма беренче тапкыр. Хокук саклау органнарында 15 ел эшли. Монда кешеләргә ярдәм итү теләге белән килгән. Sıralar kim, donor kim birisi kile, kolunu ko'tardim da aytdim endi mine. Benim tilagim var, özüm baram. Потому что ул кан, ну, Алла Тәгалә биргән бит ул канны бит инде. Мен нәрсә үзем тизарга тиеш. Икенче кешегә барып кирәк. Минем кан, может, минем икенче кешегә ярар микән, плазма ярар микән. Шуңа күрә уже мин решил үзем бирергә инде. Эдуард Чихов хезмәттәшләре арасында бу юнәлештә иң тәҗрибәлесе, мактаулы донор исеменә ирешкән. Канда, плазмада бирә. Я считаю, что плазма пригодится для многих людей. Минемчә, плазма бик күп кешегә кирәк. Аңардан бит дарулар, компонентлар да ясыйлар. Аларга ихтыяҗ зур. Һөнәрем дә кешеләрне яклау. Шуңа донор булу да мөһим эш дип саныйм. Россия Милли гвардия гаскәрләре хезмәткәрләре өчен кан яки плазма тапшыру әһәмиятле чара. Алар тыгыз эш көнендә дә әлеге акциягә кушылырга вакыт тапкан. Бу акциядә инде безнең хезмәттәшләр катнашалар инде 5нче ел, наверное. Елга 3 тапкыр бу акциядә без инде катнашабыз. Бу акция безгә кирәк инде кешеләрне коткарыр өчен, безнең хокукларны саклау өчен генә түгел. Монда инде кешеләрнең менә бүгенге көндә күп кеше авырый. Шуңа күрә инде үзләренең хокуклары, үзенең тем более ураза айы башлану алдыннан да үзләренең ниндидер мәсьәләләре бар, монда килеп булышырга кешеләргә. Қан беру белән мин өстен вакыттан бирде кызыксынам. Шу резервуарда килгәчтән мондый чаралар үткәргәч, мин килеп шушы плазманы биреп карга булдым. И шу 19 елдан бирле ел сайын шу чарада катнашам. И киләчәктә дә үземнең шундый кан кемгәдер ярдәм итәчәк дип уйлыйм. Плазма бирүчеләр арасында гүзәл затлар да бар. Я участвую в первый раз. Беренче тапкыр плазма бирәм, моның белән кешеләргә ярдәм итә алам икән, мин шат кына. Препаратлар ясау өчен илдә план буенча 2024 елга кадәр 1800 тонна донор плазмасы әзерләнергә тиеш. Росплазманың әлеге Казан филиалында гына да елына 30 тонна шундый материал әзерләү мөмкинлеге бар. Моның өчен алар көн сайын 150 кешене кабул итәргә тиеш. Плазма канның сыек, кан күзәнәкләре йөзеп йөри торган өлеше. Составы гади, тик үзенчәлекле ди табиблар. Андагы аксымга ихтыяҗ зур. Это препараты из человеческой плазмы. Это то, что... Минем кулда плазмадан ясалган препаратлар, алар меңләгән кешенең гомерен саклап калырга булыша. Аны бит әле тапшырдым да бетте түгел, әлеге плазма 4 ай саклана. Ел дәвамында аның иммуноглобулин һәм альбумины аерыла. Россия чит ил даруларын үзебезнекенә алыштырырга тели икән, бу юнәлештә озак эшләргә кирәк. Плазмадан ясалган дарулар иммунодефициттан, йогышлы чирләр, шул коронавирустан дәваларга ярдәм итә. Күп кан югалту, шок һәм пешкән очракларда да файдаланалар. Росгвардия хезмәткәрләре ярдәмендә кан плазмасы банкы даими тулыланып тора. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.